Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Файдалы алмашу. Әлмәт халкы 11-нче тапкыр макулатура һәм пластикны агач үсентеләренә алыштырды. 67 кило каягазга 7 корлыган олдык. Аны бокчада утыртабыз. Ионда. Кизге бүләкләр. Әлмәтлеләр җирле җитештерүчеләрдән яңа фермер продуктлары сатып алды. Сатуга инде әйбәт әйберләр алып киләләр, бөтенесе качественный, бөтенесе свежий. Чират торасы юк. Ярдәм мөһим. Онкология диспансерында пациентлар һәм аларның туганнары өчен махсус дәресләр оештырыла. Бу чарада яманчыш белән авыручылар үзләренең сорауларына җавап таба алалар. Күркәм традиция буенча көз көне шәһәр халкы һәм кунаклары экологик алмашу үткәрә. Колабызда 11-нче ел рәттән агачны бергә коткарыйк акциясе узды. Әлмәтлеләр һәм килгән кунаклар макулатура, пластик савыт һәм батарейкалар тапшырып, алар урынына үсентеләр алды. Әлмәтлеләр агачны бергә коткарыйк акциясыларында 2нче чималны агачка инде 11 ел алыштыра. Сәхип Гәрәевләр акциядә 2нче тапкыр катнаша. Узган юлы акциядән соң күп еллык карлыганнарын казып алып, яңа сортларны утырталар. Булай яңарткач, уңыш яхшырак була диялар. Былтыр җыйган каягазга 4 корлыган олдык. Быелгы каягазга 67 кило каягазга 7 корлыган олдык. Аны бокчада утыртабыз. Ионда. Оңардан әйбәт кенә уңышлар алабыз. Мотор гына булып үсеп киттеләр узган ел утыртканнары. Яңадан да без алардан нәмә көтәбез. Шим ул кагазларны туда-сюда аратканчы лучше монда машина белән җыялар бик әйбәт. Агачны бергә коткарыйк акциясенең максаты 2нче чималны үсентегә алыштырып, тирәлегебезне чистарту һәм яшелләндерү. Мондый яшел бартер ярдәмендә катнашучылар чүп-чар проблемасы турында фикер алышып кына калмый, ә үз куллары белән аны хәл итүгә таба адым ясый һәм яхшы эшләр өчен файдалы бүләк ала. Акция будет длиться, пока народ идет, пока граждане несут нам вторсырье для сдачи, будем уж стоять, работать, и пока уж все саженцы не будут розданы всем населению. Агачны бергә коткарыйк акциясе инде 11 ел рәттән оештырыла. Макулатураны үсентегә алмаштырырга теләүчеләр бирегә яз һәм көз киләләр. Аеруча ихтыяҗ яз күзәтелә ди оештыручылар. Акция кысаларында катнашучылар 1500 алма агачы һәм 500 карлыган үсентесе алды. Оештыручылар 10 килограммга кадәр авырлыктагы макулатура тапшырганнарга карлыган, күбрәк булган очракта 3 еллык көзге сорт алмагач үсентеләре бирделәр. Әлмәтлеләр алдагы акцияләрдә катнашып, эшнең отышлы икәнен чамалап алган һәм махсус ел дәвамында әзерләнгән булып чыкты. Регулярно сдаем каждый год, получаем яблони, спасаем деревья, сажаем у себя на участке. Получил 2 яблони, 2 смородинки. Второй раз уже участвуем, нам нравится. Сын участвует, старший участвует. Үсентеләрне тапшырып бетергәннән соң экологлар нәтиҗә ясады. Барлыгы 4 тонна килограмм макулатура, 572 килограмм пластик савыт һәм батарейка тапшырыла. Асунуриева, Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Лучше Әлмәт телекомпаниясе. Узган шимбәдә Әлмәттә яңа сезонның беренче авыл хуҗалыгы ярминкәсе узды. Бал, казылык, ит, сыр, яшелчә һәм җиләк җимеш. Авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре төрле товарларын тәкъдим итте. Табигый продуктларны яратучылар өчен күптән көтелгән вакыйганы безнең төшерү төркемендә күреп кайттым. Сәүдә мәйданчыгында 20дән артык авыл хуҗалыгы җитештерүчесе үз товарларын тәкъдим итә. Алар арасында Гадел Идрисов та бар. Ират инде 20 елдан артык умартачылык белән шөгыльләнә. Быел бал уңышы яхшы. Юкә чәчәк аткан вакытта да яңгыр булмаса, тагын да яхшырак булыр иде ди. Ярминкәдә балларның киң ассортиментын тәкъдим итә. Быел башта яңгырлар булып, бик нык мешайттан кырлык белән дә менә һәр берсенә тамга куеп чыктым. Чистотугын күбрәк өлеше карабызай.
Karabday. Bunda indi şeşkeler indi. Buna orman şeşkeleri, basu şeşkeleri bizim vatalar ormanda tura indi. Ярминкеге әлмәттән түгел күрше Актаныш, Ширмешәр, Мамадыш районнарыннан да үз продукциясын алып килгәннәр. Сатып алучылар сәүдә рәтләрендә сөт продукциясе һәм балдан алып, яшелчә һәм иткә кадәр төрле вариантлар сайлый алды. Лилия Яруллина 18 ел ит сатучы булып эшли. Җитди салкыннар башланганча ит алырга иң отышлы вакыт ди. Безнең итебез бик әйбәт, яраталар. Безнең итне күп кеше ала, Аллага шөкер. Бәяләре 620 сумнан сатабыз. Киләчәктә билгеле Әгәр дә терлекләр булса инде була инде ул бәясе артыр, наверное, бөтен әйбернең бәясе арткач ит кенә басып калмас, наверное. Безнең бик тәмле продукция. Ире агрофирмалар һәм азык-төлек сәнәгате предприятиеләре, шәхси эшмәкәрләр һәм кече кооперативлар ярминкәдә барысына да урын табылды. Әлеге яшел пешмак килүчеләрдә аеруча кызыксыну уятты. Биредә алар роза, хризантема, клематис чәчәкләреннән алып, каен агачларына кадәр сайлый алдылар. Аларны Риза Фахретдин исемендәге мәктәп укучылары тәкъдим итте. Сыйфатлы продукция яратучы шәһәр халкы ярминкә ачылуга иртәнге 7дә үк килә башлады. Кайберәүләр беренче тапкыр килсә, араларында көзге ярминкәгә йөрү күркәм гаилә традициясенә әйләнде диючеләр дә булды. Ярминкәләргә еш йөрибез. Белдерүләр буенча киләбез, бик рәхмәт. Сатуга инде әйбәт әйберләр алып киләләр, бөтенесе качественный, бөтенесе свежий. Чират торасы юк. Киләсең, китәсең, кешеләрне күрәсең. Беренче мәртәбә менә мин әйтәм бит, кызыл корлыгын кирәк инде миңа. Шук. Теге бар бит әле. Менә бит нинди мотор кызыл бәрәңгеләре. Кирәк кызым, бик кирәк. Монда әле гел пустой торадыр, без бит инде шушыннан эшкә йөрибез. Гел ямсыз булып торадыр. Менә хәзернче халык мотор. Ярминкәләр беренче җитди салкыннарга кадәр дәвам итәчәк. Аснуриева, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай районында көзге авыл хуҗалыгы ярминкәләре башланды. Мондый чаралар авыл хуҗалыгы җитештерүчеләрен һәм сәүдәгәрләрне бер урынга җыюга, шулай ук район икътисадын үстерүгә ярдәм итә. Аның чираттагысы аеруча үзенчәлекле булды. Чөнки ул укытучылар көненә багышланган иде. Шәһәрнең Шифа сәүдә үзәге каршында узган тамашаны безнең шыру төркемендә күзәтте. Ярминкәдә районның төрле авыл хуҗалыгы продукциясе, шул исәптән яшелчә, җиләк-җимеш, май, бал, ит, сөт продуктлары, шулай ук кулдан эшләнгән һөнәр әйберләре тәкъдим ителде. Мәгариф бүлеге коллективлары да шактый иде. Алар бакчадан сый-нигъмәт, кул эшләнмәләре, күргәзмәләр тәкъдим итте. Бакчада үстергән бөтен яшелчәләрне алып килдек. Кәбестә, кабачки, кабаклар барысы да үзебездә үсә. Рәхим итегез ярминкәгә. Менә үзебезнең авылда үстерелгән яшелчәләрне, җиләк-җимешләрне, кәбестәләр, алмалар, инде агачтан өзелеп кына алып килдек сатырга, име. Менә борычлар сатабыз, кабаклар, бәрәңге дә бар үзебезнең. Һәм инде бакчабыздан өзеп алып килгән чәчкәләребезне дә сатабыз. Халыкара укытучылар көненә багышланган чарада катнашучыларны Азнакай районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев сәламләде. Бер генә мәктәп коллективында килмичә калмаган. Менә бөтен мәктәпкәчә тәрбия учреждениялардан килгәннәр. Үзләре үстергән бөтен әйбер бар монда. Нәрсә кирәк? Үзләре бәйләгән әйбер дә бар, үстергән әйбер дә бар. Шул хәтле. Һәм иң мөһим менә кабатлап әйтәм инде, һәрберсенең дә кайфы яхшы, күңеле күтәренке. Чарада шулай ук районның ветераннар оешмасы җитәкчесе Миләүшә Рәшитова һәм мәгариф бүлеге начальнигы урынбасары Зөлфия Зарипова да катнашты. Җитәкчеләр барлык мөгаллимнәргә изге теләкләрен җиткереп, ярминкәнең әһәмиятен, шулай ук район халкына булган файдасын билгеләп үтте. Барыгызны да матур бәйрәмнәребез белән тәбрик итәм. Өлкәннәр көне әле декада дәвам итә, 10 көн дәвамында. Әле безнең иртәгә укытучылар көне. Шундый матур, якты бәйрәмнәр үткәрелә. Барыгызны да шушы матур бәйрәмнәребез белән тәбрик итәм. Бу көнне һава торышы да яхшы булды. Ярминкәгә халык та күпләп чыккан иде. Район үзешчәннәренең күңелле музыкаль чыгышлары кыяшлы көнгә тагын да ямь өстәде. Агымдагы елның авыл хуҗалыгы ярминкәләре сентябрь аенда старт алды. Һәм ул Азнакайда да, Актүбә бистәсендә дә һәр шимбә иртәсендә ел ахырына кадәр дәвам итәчәк. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов. Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Яман шиш авыру белән очрашкан кешеләргә физик яктан да, эмоциональ яктан да ярдәм мөһим ди табиблар. Шушы максатны күздә тотып онкология диспансерында авыручыларга һәм аларның якыннарына пациент мәктәбе уза. Чираттагы очрашуда безнең хәбәрчебез Алсу Әхмәтҗанова да булып кайтты. Онкология диспансерында пациентлар мәктәбе үз эшен дәвам итә. Бу чарада яманшыш белән авыручылар үзләренең сорауларына җавап таба алалар. Психологлар белән аралашып, үзләренә әз булса да тынычлык табып кайтып китәләр. Яман шиш белән авыручылар еш кына аппетит юк дип зарлана. Бушыннан да шулай ди табиблар. Бу химиотерапия нәтиҗәсендә ашказаны, эчәк трактының нормаль эшләве бозыла. Тулысынча туклану булмаса, пациентның гомуми сәламәтлегенә тискәре йогынты ясый. Пациент мәктәбе темасы да туклануга багышланган. Спикер Лилия Баталова. Желательно принимать нежирную пищу. Майлы булмаган ризык ашарга кирәк, ипи ашауны тыярга кирәк. Протеинның дозасы тәүлегенә 30 грамм булырга тиеш. Яшелчә, җиләк, җимеш бик файдалы. Ризык термик эшкәртелергә тиеш. Эчә торган су тәүлегенә 2 литрдан артмаска тиеш. Очень полезные овощи, фрукты. Пища должна желательно термически быть обработана. Чистая. Питьевая вода должна быть не более 2 литров в сутки. Авырту онкологик авыруларда ең еш очрый торган симптомнар исемлегендә, аеруча соңгы стадияләрендә. Ул авыруга каршы көрәшү мотивациясын киметә. Кеше төшенкелеккә бирелә башлый. Шуңа күрә авыруны дәвалау гына түгел, тиешле дәрәҗәдә профилактикалау мөһим ди табиблар. Бу хакта табиб-онколог Равшан Реджепов сөйләде. Очрашу ахырында җыелышулар алдында клиник психолог Зөлфия Галимова чыгыш ясады. Ул ничек үз-үзенә кулга алырга, борчылуны җиңәргә һәм сәламәтләнүгә ышанырга берничә психологик усул өйрәтте. Есть еще дыхательные упражнения. Глубокое медленное дыхание, вдох-выдох, позволяет вам выровнять состояние. Школа пациентов – это больше, скажем так, просветительская работа. Пациентлар мәктәбе халык өчен без аның кысаларында кирәкле мәгълүмат җиткерәбез. Ничек авыруны дөрес басарга, ничек ашарга, ничек диета тотарга. Бу мәгълүмат авыручының янындагы кешегә дә файдалы. Чтобы они могли правильно, скажем так, объяснить пациенту, как можно вести в той или иной ситуации, как правильно кормить, как правильно ухаживать за пациентом, как правильно обезболивать. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районында ел башыннан 1652 яңа туган бала теркәлгән. Хатын-кызлар консультациясендә 1000-нән артык йөкле ханым исәптә тора. Шушындый рәсми статистика белән хатын-кызлар консультациясендә йөклеләр көнен билгеләп үттеләр. Булачак әниләр өчен әзерләнгән файдалы лекцияләрне безнең төшерү төркемендә күреп кайттым. Беременность – это самый прекрасный период в жизни каждой девушки, каждой женщины. Йөклеләр көне Россиядә рәсми рәвештә 7нче тапкыр билгеләп үтелә. Хатын-кызлар өчен мондый чаралар елына 2 тапкыр, яз һәм көз айларында уза. Булачак әниләргә ярдәм бөтен йөклелек дәвамында мөһим ди белгечләр. Шуңа күрә хатын-кызлар консультациясендә булачак әниләр белән мондый форматта очрашулар үткәрелә дә инде. Белгечләр психологик халәтнең мөһимлеге, йөкле хатын-кызларның хокуклары һәм тиешле түләүләр турында сөйләде. Нур психологик ярдәм үзәге белгечләре булачак әниләрне хатын-кызлар консультациясендә оештырыла торган арт-терапия дәресләренә чакырды. Бу проект хатын-кызларны мөһим чорда тынычландырырга һәм үз-үзләренә ышанычларын арттырырга ярдәм итә. Дәресләр атна сайын сишәмбе көнне 11-дән көндезге 2-гә кадәр бара. Очень важно заниматься беременным творчеством, арт-терапией, чтобы снять тревожность, чтобы с удовольствием использовать для себя, провести этот замечательный период времени. Можно написать письмо себе в будущее, насколько вы ждете своего малыша, либо прийти с супругом вместе и нарисовать карту желаний. Агымдагы елның 9 аенда калабызның бала тудыру йортында 1652 бала туган. Шуларның 1329-ы Әлмәт районыннан. Һәрбер хатын-кызның бәхете ул тынычлыкта, шатлыкта, сау сәламәт, тыныч бала көтү бик вакыйгалы вакыт инде һәм тормышы да бик тыныч булырга тиеш. Шуңа күрә инде һәрбер бала көтүче хатын-кызларга нык зур сәламәтлек һәм бәхет телибез. Элина Хакимованың бу йөклелеге 4-нче. Читтән ярдәмне барыннан да күбрәк бу юлы тоям ди. Интересно очень даже, вот, кстати, особенно вот мне понравилось, даже хочется сходить вот именно на психологические вот эти тренинги, узнать вообще, посмотреть, как там происходит все. Булачак әниләргә открытка, киләчәккә фаразлар белән кәгазьләр, гипс сыннар һәм туачак сабыйларга бүләк тапшырдылар.
Бүгінгі күнде Әлмет районында хатын-қызлар консультациясында 1051 хатын-қыз учетта исәпләнә. Білгішлер әйтуі бойынша олар бала тапқанда һәм оннан соң 2 ай ішінде биредә барлык кирәкле ярдәмне ала алалар. Осын Ривер, Амит Бизартинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясы Татнефть Music Art мәдәни проекты кысаларында Әлмәттә Татарстан Республикасының камера хоры концерты узды. Коллективның җитәкчесе Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Миләүшә Тәмандарова. Тамашачылар бу кичтә музыка дөньясына серле сәяхәт кыла алды. Кичә Татнефть Хәйрия фондының Татнефть Music Art мәдәни проекты кысаларында узды. Проект менә 4-нче сезон гамәлгә ашырыла. Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Миләүшә Тәмандарова җитәкчелегендәге дәүләт камера хоры Әлмәтлеләрнең яраткан коллективларының берсе. Аңа 2007 елда нигез салына. Шул арада ул Россиянең әйдәп баручы хор коллективларының берсенә әверелә. Йөздәгән программа зур халыкара вакыйгаларда катнашу, илнең иң яхшы хоры исеме һәм «Ну-ка все вместе» форум телевизион тапшыруында җиңү коллективны чын мәгънәсендә халыкныкы итә. Самое гордое мое звание — это лауреат Тукай. Иң горур исемемне Тукай премиясе лауреатын мин бары тик Татнефть эшчәнлеге нәтиҗәсендә генә алдым. Компаниягә физик зат буларак мөрәҗәгать иткәч, алар миңа дөньядагы беренче татар хоры музыкасы антологиясын яздыру өчен грант бирделәр. Аннары башкаларга бу матур чарада катнашмау оят иде инде. На запись первой в мире антологии татарской хоровой музыки. Первые 600 тысяч мне дал благотворительный фонд Татнефть. А потом уже всем остальным было стыдно не участвовать в этом прекрасном мероприятии. Бу юлы Әлмәтлеләр һәм шәһәр кунаклары өчен күңелсез булмаган хор исемле программа тәкъдим ителде. Сәхнәдә классикага әверелгән җырлар да, заманча әсәрләр дә яңгырады. Музыкаль сәяхәт чын мәгънәсендә динамик һәм мавыктыргыч килеп чыкты. Татнефть Music Art проектының төп максаты академик һәм этник музыканы киң аудиторияда популярлаштыру аша төбәктә уңайлы мәдәни мөхит булдыру. 4 сезон эчендә 30дан артык концерт булып, алар меңләгән тамашачыны җыйды. 2025 елда Татнефть Music Art музыкасы Әлмәттән читтә мәдәни диалог өчен яңа офыклар ачты. Рәдифә Нугманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.